Россия төбәкләрендә эшләүче татар теле һәм әдәбияты укытучылары Казанда уза торган мондый очрашуларны, семинар киңәшмәләрне көтеп алалар. Чөнки бергә алар Казанны күреп, дуслар белән очрашу өчен генә түгел, үзара тәҗрибә уртаклашып, бүгенге шартларда ана теле укытуның яңа алымнарын өйрәнеп, яңа китаплар, дәреслекләр алу өчен дә киләләр. Томск өлкәсенең Чернореченск авылы төбәктә татар телен укытучы бердән-бер мәктәп. Андагы 162 укучының 62% татарлар. В нашей школе татарский язык в начальной школе во внеурочной деятельности преподается по одному часу со 2 по 4 класс. Башкортстанның Бүздәк районы Әмир авылындагы мәктәптә кайчандыр 100дән артык бала укыган. Бүген анда 30 укучы. Татар теле атнасына 1 сәгать укытыла. Бер атнада татар теле, икенче атнада әдәбият. Калган башка фәннәр барсы да рус телендә, чөнки без рус телле мәктәп саналабыз. Шуннан бездә башкорт теле дәүләт теле буларак битендә шулай атнасына 1 сәгать. Мәктәпләрдә ана теле дәресләре белән бергә балалар санында кимегән бер чорда, кайбер мәктәпләрдә балалар саны кирсенчә арта бара. Пенза өлкәсенең 11 мәчетле Урта Әләзән авылында 2 мәктәп. Беренчесендә 898 бала укыса, икенчесендә 564 бала. Татар теле безнеке 1 класстан 4 класска хәтле быел 1-2-ләрдә 2 сәгать, 3-4-ләрдә 3 сәгать, 5-дән 9-га хәтле 3 сәгать, 2 сәгать калда 10-1-ләрдә. Ульяновск өлкәсенең Димитроград шәһәрендәге Габдулла Тукай исемендәге татар гимназиясе Татарстаннан читтә ачылган беренче татар мәктәпләренең берсе. Анда укырга теләүчеләр саны ел саен арта бара, ләкин бинаның мөмкинлеге шикләнгән. Безнең Аллага шөкер быел 1 сыйныфка 2 сыйныф ачабыз. Балалар арта бара, Аллага шөкер. Һәм инде башка сыйныфларга да килүче укучылар бик күп. Чуашстанның Тукай авылында да ел саен 30дан артык бала туа. Бирдә татар телендә 1-2 сәгать кенә укытмыйлар. Балаларның саны җилдан ел арта бара. Моны безнең 2 ел элек 320 булса, моны хәзер бүгенгесе көндә 348 бала бездә. Беренчедән алып 4-нче сыйныфка кадәр безнең татар теле һәм 2 әдәбият 5 исәбенә керә. 5-нче класстан алып 11-гә кадәр безнең сәгать исәбеннән укытыла. Семинар киңәшмәдә катнашучы мәктәп директорлары төбәкләрдә ана телен укытуда Казан ярдәме хакында ассызыклап сөйләде. Татарстанга да зур рәхмәт. Татарстан шуның өстеннән әле биреп тора. Шуңа тәризлеккә, өсте киемнәргә, нигезгә акчага проблем юк. Сүздә юк, Казан үзе дә милли телләрне укыту буенча бик күп төбәкләргә үрнәк булып тора шул. Барыбыз да беләбез, безнең Татарстаннан читтә яшәүче милләттәшләребезнең карашлары Татарстанга, аларның Казанга төбәлгән, башка төбәкләрдә шактый гына йөрергә туры килә. Татарстан кебек үзенең милләтен төбәкләрдәге милли мәктәпләрне, аның лидерларын, татар теле әдәбияты укытучыларын барлап, саклап, элемтәдә торып, методик ярдәм биреп, дәреслекләр белән тәкъдим итеп, җәйге аланнар булдырып, андый эш сез аны үзегез дә сизәсездер, кайбер чакта чагыштырып та карарга кирәк. Татарстан тарафыннан бик киң кырлы һәм күп кырлы. Семинарда чыгыш ясаучылар балаларны татарча сөйләшүгә өйрәтүне мәктәптә генә түгел, гаиләдә үк башларга кирәклегенә басым ясадылар. Бер авыз без татарча сөйләшәбез. Татарча. Берсе 4 тел белән, икенчесе 3 тел белән. Һаман бакча диләр, һаман мәктәп диләр. Өйдә сөйләшмәсәң, анда аңлатмасаң, анда фикер алышу булмаса, ничек инде һаман мәгариф укытучыларына сылтап калдыралар. Мин әйтәм, укытучының гаепләмәгез. Үзебезнең йортта бер кәлимә русча сүз сөйләшмәсәк тә, балалар русча белә, икәнче инде театрда да уйныйлар, алып та баралар. Үзебездә гәрчә татар мәктәбе бетерсәк тә русча концертлар алып барырга туры килә. Хәтта әле инглиз телендә беләләр. Бигрәк тә ихтияр, хәзер инде мине дә инглиз теленә өйрәтә башладым. Менә шулай итеп, нәрсә дип әйтәсем килә? Гаиләдә фақат татарча сөйләшергә генә кирәк. Рус теле ул безнең әйләнә-тирәбездә бар, аның хәле ул кадәр начар түгел, безгә приоритетта үзебезнең ана телебез булырга тиеш. Бу мәртәбәле җыенда төбәкләрдәге татар мәктәпләрен дәреслекләр белән тәэмин итү, анда эшләүче укытучыларның белемен күтәрү һәм камилләштерү турында җитди сөйләшү булды. Елга бер тапкыр уза торган киңәшмә азагында бер төркем укытучыларга министрлыкның бүләкләре тапшырылды. Казаннан Рамис Сафин, Әхмәт Мәдәрисов, татарлар.